Сагынылы һәм олы ихтирам, хөрмәткә күмелгән котлау хатын без ерак Мәскәү шәһәреннән алдык. Үзләренең яраткан, кадерле абыйлары, Яңа Зимница авылында гомер кичерүче Саддыков Расим Җәфәровичка туган көн бәйрәме уңаеннан кайнар котлау сәламнәрен энесе Рәшид Җәфәрович, балалары Гөлия, тормыш иптәше Акмаль, оныклары Тимур һәм Руслан Солтановлар, улы Рамил җиткерәләр. Тәгәрәп калды артта рәхәтләнеп үскән балачак еллары. Ел артыннан безгә ел истәп, гомерләрнең көзгә таба авыштырып туган көн бәйрәмнәре уза абый. Хәтерлисеңме гүзәл балачакны? Ни кадәр генә ул авыр булса да, барыбер сагынып искә алып сөйләрлек матур мизгелләре бик күп аның. Бик иртә әтиебезне югалтып, әниебезнең төп ярдәмчеләре булып, без нужа арбасына җигелдек. Ардык та, йыладык та, көлдек тә, тик хезмәттә үскән бала тормышта югалмас дигән әнинең сүзләре бүген дә колакта чыңлый. Без шул чак тормыш авырлыкларына бирешмәскә өйрәндек. Балалар инде хәзер үсеп җитеп безне абыем, бабайлар ясап өлгерделәр. Шулдыр ул яшәү мәгънәсе һәм яме. Гомер буе без бергә булдык. Бары тик соңгы вакыт кына синнән ераккарак китеп, сагынып яши башладым абыем. Кадерле безнеке. Туган көнең белән котлап, иң мөһиме, сиңа яратабыз дип әйтәсебез килә. Шын эш фикерләп, олы сөю белән. Матур туган көнең белән котлап, йөрәгеңнең әле без бик озак еллар нык тибүен телибез. Яраткан тормыш иптәшең белән тигез гомер кичереп, бала оныклар бәхете татырга язсын сезгә. Абыемның туган көне. Булдык аны котларга. Нинди сүзләр табык аңа, шуны булдык сайларга. Мине бала чактан ук ул бөркет сыман саклады. Гомер буе бар карадан, авырлыктан аклады. Энем диеп, кышып алып, кай чакта куйды сөеп, минем өчен байтак йөрде ул кайгыртып һәм көеп. Гомердә дә абый синең изгелегең онытмам. Әгәр берәр ачу төшсә, үпкәләвен дә тотмам. Без бер каннан, абый, әне, иң якын кешеләр. Көтсен Раббым алда сине, олы таудай бәхетләр. Котлы булсын туган көнең, гүзәл гомер бәйрәмең. Кабул ит туган көнеңдә җылы теләк бәйләмен. Кадерле Расим Җәфәрович, ихлас теләкләргә без дә бик теләп кушылабыз һәм махсус сезгә дип Мәскәү шәһәреннән юллаган җырны бүләккә шәшми-түкми җиткерәбез. Балачагымнан якланып, абыйлы булып үсәргә миңа зур бәхет тиде. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, каянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыен әле булып. Хәл булмасын, туган ара бозылмасын, әти сүзе йөрәктә. Бу сүзләрнең көчен каплап, яшик туганлыкны саклап, антлар бирешмәсәк тә. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, каянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыен әле булып.
Yürekte yardımlaşırlık, yürekte kengişirlik. Bulsun ortak uylarımız, tağlar oturanğa kadar oturup söyleşirlik. Bit kadirli anniyimiz, altın şaşlı singeli biz, gülleri iyi bizning, gümürleri uzun bulsun. Hattiyaniyle abiyle baxtli aile bizning. Turmuş uğranlarında, kışның buranlarında, oyanırlı abiyim var, şanışlı abiyim var deyip yaşayım yanlarımda. Gel birge birden bulup, matur boğaşa uzat, işlep üstek, gürlep üstek, jırlap üstek, jırlap yaşayık abiyinli bulup. Turmuş uğranlarında, kışның buranlarında, oyanırlı abiyim var, şanışlı abiyim var deyip yaşayım yanlarında. Gel birge birden bulup, matur boğaşa uzat, işlep üstek, gürlep üstek, jırlap üstek, jırlap yaşayık abiyinli bulup. İşlep üstek, gürlep üstek, jırlap üstek, jırlap yaşayık abiyinli bulup. Abiyinli bulup.